Исәнмесез, эстрада тормышын, аның яшәешен, шоу-бизнес яңалыкларын яктыртучы бердән-бер тапшыру Кәеф ничек хит парадын башлый. Көн үзәгендә җырчылар алып торучы 15 урын һәм татар җыры 2009. Бу ике төшенчәне берләштерсәк тә була. Гадәттә, ел буе хит-парадта урыннар алып килгән җырчылар фестивальнең номинантларына әйләнә иде. Бу юлы ситуация бүтәнчәрәк. 10 ел дәвамында сәхнәдә балкыган 10 мега йылдыз һәм популярлыклары белән бүтәннәрдән аерылып торучы 10 йылдыз Алтын Барс премиясенә лаек булачак. Бу 10 йылдыз исемлегендә хит-парадның соңгы урынын алып торучы Ландышта булырмы? Әлегә әйтеп бирә алмыйм. Татар җыры 2008-дә елның иң популяр җыры номинациясендә хатын-кызлар арасында Ландыш Нигъмәтҗанова да бар иде. Ләкин аңа ничектер хатын-кыз дип түгел, кызчык дип эндәшәсе килә. Чөнки ул һәрвакытны кыска шортадан, төрле төстәге футболкалардан елмаеп танцполны кыздырып йөри. Ландыш яшьләрне йокыдан уятты. Рус эстрадасыннан тартып алды. Минемчә, татар яшьләрен татар музыкасына ияләштерүдә Ландышның роле бик зур. Бу өлкәдә бүтән яшь җырчылар да бик тырышып эшли. Мәсәлән, Эльвина. Җырчылар турында күпме генә сөйләсәк тә, фестивальнең төп ролендә тамашачы үзе. Бәйрәм рухы, андагы атмосфера бары тик тамашачыдан тора. Татар җырына кемнәр йөри соң? Хөкүмәт башлыклары, республика эшмәкәрләре һәм җәмгыять эшлеклеләре. Шулай ук татар эстрадасына битараф булмаган кешеләр дә бирегә килә. Шуны да әйтергә кирәк. Фестивальдә бер булган кеше монда гел йөри башлый. Татар җыры үзенә күрә бер гаилә традициясенә әйләнә. Һәр җырчының максаты Алтын Барс премиясенә лаек булу дисәм, арттыру булыр. Тик шулай да лауреат булу зур дәрәҗә. Әлегә бер генә барсы булган Венера Шәмиева киләчәктә барыбер лауреат булачакмын дип үзенә максат куйган. Мин тырышачакмын, эшләячәкмен. Күңелеңне биреп эшләү бер кайчанда эзсез калмый дип фикер йөртә фәлсәфи карашлы Венера Шәмиева. Тырышлыгының ачык мисалы хит-парадның 12нче урыны. 2004 елда мәртәбәле кунаклар залда гына түгел, сәхнәдә дә күренде. Ул елны СССР, Россия һәм Украинаның халык артисты София Ротару чыгыш ясады. Җырчының 20 минутлык чыгышына мөкиббән киткән тамашачы әле озак вакыт үз хәленә кайта алмый азапланды. Узган елны тамашачыны шаккатырган җырчы буларак Зөлфәт Хәкимне атый алам. Ниндидер шоу күрсәтеп сикерүе, бию белән түгел, үзенең җырын җиренә җиткереп башкаруы, ихласлылыгы һәм зәвыклылыгы белән. Бу турыда әле без алдагы тапшыруларда сөйләшербез. Ә хәзер сезнең игътибарга 11нче позиция. Президентыбыз Минтимер әфәнде, Рөстәм Миңнеханов, Фәрит Мөхәммәтшин, Рауил Гайнетдин, Зилә Вәлиева һәм башкалар татар җыры фестиваленең абруйлы кунаклары. Аларның реакциясе артыннан күпме кеше күзәтә. Кайсысының кемгә күбрәк кул чабуын журналистлар хәтта блокнотларына теркәп, соңыннан газеталарда ук язып чыга. Фестиваль турында язучы журналистларга азык кирәк. Алар гадәттә кемнең нинди ялгыш сүз әйтүен, кайсы җырчының кайчан әтәч тавыш чыгаруын көтеп кенә торалар. Кемнән, әмма Алина Шәрифҗановадан бу хәлне көтмәсәгез дә була. Тавыш селеп китүне, нотага эләкмәүне мин гомумән аңлый алмыйм дип гаҗәпләнә җырчы кыз үзе. Алтын Барс тапшыру кичәсе Оскар алуны хәтерләтә. Кием ягын гына алыйк. Күз явын алырдай Голливуд күлмәкләре. Бу күлмәкләр белән сез Голливудта да оятка калмаячаксыз ди фестивальнең баш стилисты Надежда Аюпова. Күлмәкләре белән шаккатыручы Диләне искә төшерик. Җырчы кыз үзенә яраклы, фигурасына ятышлы оригиналь күлмәкләрне яхшы сайлый белә. Гомумән, залдагы ир-атларда аның күлмәкләреннән ак итеп куюы билгеле факт. Фестивальдә Алтын Барс җиңүчеләрен билгеләгәннән соң, гадәттә шул җырчы чыгар алдыннан фанфар яңгыраталар. Ә менә Әлфинә Згамова чыгар алдыннан бер нәрсә яңгыратмасалар да була. Чөнки Әлфинә апа үзе фанфар кебек. Ялтыравыклы күлмәкләрен киеп, исәнме дип сәхнәгә чыгуга, хәтта йокыга китә башлаган тамашачы да шундук уяначак.
Бу атнада хит-парадның 6-нчы урынын алып торучы Илнар Сафиуллин фестиваль җырчысы гына түгел. Ул әле татар җырына багышланган, аның сәхнә арты тормышын ачып биргән "Тормышка ашкан хыял" документаль фильмының авторы да. Фильм барышында җырчыларны мактау фестивальне олылауны ишетермен дип уйламагыз да. Кыю фикерләр, төрле сораулар, фактлар әлеге фильмны караганда уйланырга мәҗбүр итә. Сүз уңайыннан, яңа ел алдыннан Илнар Сафиуллин һәм Шәкүр катнашындагы "Минем заманам" дип аталган беренче татар блокбастеры дөнья күрәчәк. Репетицияләр. Бу сүз сезнең өчен җыр кабатлап алу мәгънәсенә генә ия булса, җырчылар өчен бу йокысыз төннәр, төшке ашсыз көннәр. Менә хәзер дә фестиваль алды репетицияләре бара. Җырчылар Юрий Федоров җитәкчелегендәге Барс Медиа музыкаль ансамбле һәм яңа музыка оркестры белән көненә 12 сәгать җырлап үткәрә. Әгәр дә быел эстрада елының иң яхшы җырчылары билгеләнсә, һичшиксез алар арасында Миргаяз Шәрәфиев та булыр иде. Азнакай талантының тавышы Казанда ишетелгәннән бирле, ул хит-парадның һәрвакыт беренче урыннарында. Татар радиосына һәр атна аның "Гомер язы" исемле җыры өчен йөзләп SMS килә. Тамашачы түземсезлек белән аның яңа альбомын көтә. Ләкин быел Миргаяз әфәндене татар җырында күреп булмас. Ни өчен дигәндә, ул әле таныла гына башлады. Фестивальнең үтеп киткән 10 елыннан нәтиҗә ясап, барлыгы 175 барс сыны бирелгән дип әйтә алабыз. Инде әлеге сыннарның алтыннан икәнлеген әйтеп киткән идек. Бер барста 45 грамм алтын. Димәк, 10 ел эчендә җырчыларга барлыгы 8 килограммга якын алтын бирелгән дигән сүз. Шуның 405 граммы Хәния Фәрхигә тапшырылган. 9 ел эчендә Хәниянең ничә барска ия булганын тиз генә санап чыгарыгыз әле. Җырлау бер нәрсә, ул җырчыны халыкка күрсәтү, тәкъдим итү бөтенләй икенче. Ялт итеп торган сәхнәдә зәвыклы костюм киеп, музыкаль ансамбльгә кушылып җырлаучы артист колакка ял бирә, күзне сөендерә. Бу өлкәдә татар җырына җитүчеләр әлегә юк. Популяр җырчылар татар җыры сәхнәсендә ел сайын талантларны, яшьләрне таныта барды. 2004 елдан алып 2009-га хәтле Йолдызлар фабрикасы аша 2000-нән артык егет һәм кыз үтте. Шуның 50-се танылып китте. Танылган фабрикантларның барысын санап чыга алмасак та, иң-иңнәрен атап китик. Ландыш Нигъмәтҗанова, Иркә, Салават Минниханов, Раяз Фасыхов, Мөнир Рахмаев, Илнар Сафиуллин, Шәкүр, Илвина. Аларны беләләр, аларны таныйлар, алар хит-парадта да. Бу атнада, мәсәлән, фабрикантыбыз Эльвира Хамматова беренче урында. Татар җыры 2009-га хәтле бер айдан азрак вакыт калып бара. Шау-шу арта, фестиваль турында сүзләр куера бара. Җырчылар көтә. Бер үк вакытта ләззәтле дә, киеренке дә бу момент күпләрнең йөрәкләрен еш-еш тибәргә этәрә. Бүгенгә шулар, сау булыгыз.